Рамил Нәбиуллин яр шаладағы онкология диспансерында эндоскопия тикшеруі үткәруші табиб болып эшли. Автоқалаға Әлки районынан ғойләсе білән көшініп келген. Хатыны да шушы у қастаханада функциональ диагностика табибы. Нәбиуллиннар икеләте арттырылған грант алған. Аның ғымыми көләме 2 миллион сум. Перспектива работы, улучшение жилищных условий. Эш болу шулай ук торак шартларын яхшырту мөмкинлеге үзенә җәлеп итте. Шәһәре дә бик матур. Грант акчасын фатир алуга тотачакбыз. Социаль ипотека программасы буенча төзелә торган йорт инде әзер дияргә була. Квартиру уже нам выделили. Фрицли Рафаэль табиб-онколог, операциялар вақтында ассистент вазифасында башқара, ул Гаити утрауынан. Россия Холықлар Дуслығы университетін тамамлаған. Башта Қазанда ішлеген аннары шақыру бойынша яршалыға көшеніп келген. Бұйыл ол грант алу үшін ғариза бере. После получения финансовой помощи. Бұл ақшаны мен фатир сатып алуға тұтар едім. Тұрақ шартларын яқшыртырға тілем. 2021 елда Татарстан Республикасы хөкүмәте программасы ярдәме белән яршалыга читтән 55 табиб җәлеп ителгән. Алар 800 мең сумлык грант ала, матди ярдәмне тагын 15 табиб көтә. Моннан тыш автокала башкарма комитеты гранты да бар. Яршалы шәһәренең башкарма комитеты тарафыннан табибларга өстәме 200 мең сум акча биреләчәк. Элек бу акча 100 мең тәшкил итә иде. Бирелген акчаны табиблар социаль ипотека түләвен коплый алачаклар. Табибларны җәлеп итү буенча республика программасы 2014 елдан бирле тормышка ашырыла. Шушы вакыт эчендә яршалыга эшкә читтән 348 табиб килгән. Гөлнара Миңниханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.